Туған яқның қадірін білем десең, ешірақ қайт туған негізіңе. Жер ананың жан ауазы шунда, балам дейіп дәшер өзіңе. Әр кімге бала қадірлі болған кебек, туған яқларға да шетке шығып кеткен баласы ғазиз. Бұл yollardan күн сайын кімдердір кете, кімдердір қайта. Бүгін міне ол қайтты. Туған яғына, тіләші яқларына. Yazışı, jurnalist, rəssam Daniya Qaynaddinova haqqında sözümüz. Toprağıma ayak bası bilən sələm birəm işə yorlarım. Xəziz şu sinmina ənkəm kibik şuna jırlarımda yonradım. Tuğan yağım xəziz jirim, nom dişigim diləşəm. Seni taşlap bir kayada gitmem Allah dilese. Tuğan yağım gazi jirim, man bişigim dileşe. Seni taşlap bir kayada gitmem Allah dilese. Дания Захриддин кызы Гайнаддинова 1952 елның 2 гыйнварында Татарстанның Теләши районы Олы Тиләҗе авылында туа. Үз авылларында башлангыч мәктәпне һәм Иске Җөри авылында урта мәктәпне тәмамлый. 1969-82 елларда Чабаксар шәһәрендә план-ихтисад техникумында, читтән торып Казан финанс-ихтисад институтында һәм Казан дәүләт университетының журналистика факультетында югары белем ала. 1975 елда Татарстан китап нәшриятында редактор булып эшли. 1980 елда СССР журналистлар берлегенә әгъза итеп алалар. 1984 елда Татарстан язучылар берлеге каршындагы әдәби фонд оешмасына эшкә күчә. 1990 һәм 1992 елларда Күңел җылысы Өермә исемле 2 повесте китап булып басылып чыга. 1991 елдан Татарстан дәүләт телерадио тапшырулар компаниясендә эшли. 1997 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. 2007 һәм 2008 елларда Россия журналистлар берлегенең Ника премиясына ия була. Шык суларын эчеп үстем синең, кояш нурларында коенып. Яшьлек синдә вәгъдә иман бирде, ак каеннарыңа сыенып. Ел башында ак дөньяга килгәнмен. Кендек әбием ызан күршемдә генә. Ак биләүгә биләп, түрдә матчага ленгән сиртмә бишеккә салгачта 7 тапкыр бер-бер артлы теләк теләнгән. Дания Гайнаддинова истәлектәреннән. Аның инде туган авылыннан киткәненә дә шактый гомер вакыт үткән. Авыл урамнарын урап узулар әллә кайларда адашып калган. Йөрәк тибә, күңел ашкына, әчәл тарихлы авылның һәр тыкрыгы, һәр сукмагы, һәр инеше, чишмәсе синең кайтканыңны сүзсез генә күзәтә. Туган авылы чишмәсенең моңлы тавышына Дания Гайнаддинова бала чактан гашык. Нәкъ бүген шул үткәннәргә борылып карыйсы килә. Гомер агышы, чишмә агышы күк. İlahi şişme Mağlana haman Sihri jarana Sinin tabına İderdiğin gözler Özle barasın Gönlüm yarında Uyılıp alasın İderdin gözler Özle barasın Gönlüm yarında Uyılıp alasın Ömür şişmesi Əyizgə şişmə Менә безнең бу шишмәгә төшә торган юл, безнең әни әйтә торган иде, мин сине шушы шишмәдән алып кайттым дип. Мин аны гомер буе онытмыйм. Шушыннан урманга барып җиләк җыя торган идек. Әнигә
Уфалла арбасын тартышып кайтырга булышырга менә идек шушында. Шушы юллар инде миңа бик тә кадерле, бик тә истәлекле күңелгә сеңеп калган. Менә бу авыл башында гына безнең Дәүли бабай яши иде. Дәүли бабай ул атаклы тегүче, ул безгә гомер буе бишмәтләр тегеп китерде. Балачакта кигән бишмәтләрнең җылысы әле дә безне җылытып тора сыман. Мамык шәлен салып иңенәренә, әнкәй мине көтәдер сыман. Шәл ябынган апаларны күрсәм, әнкәй түгелме дип ымсынам. Шәл ябынган апаларны күрсәм, әнкәй түгелме дип ымсынам. Дания ханымның нәселе бойлардан була. Бабасының 2 катлы йорты булган. Аскы катта кибет тотканнар, өстә үзләре яшәгәннәр дип сөйли торган булган Дания ханымның әнисе. Әнисе үзе дә 9 бала тапкан герой ана. Әтисе ферма мөдире. Кечкенәдән кызына нәрәтләр язарга өйрәтә. Олы тормышка күрәсең ул аны шулай әзерләгән. Бу урында безнең иске мәктәп бар иде, агач мәктәп. Мин шунда башлангыч сыйныфта укыдым. Менә шушы мәктәп урыны минем өчен ниндидер бер кадерле урын. Ул минем балачагымны хәтерләтеп тора. Авылда укыганда клубка йөри идек инде, клубта концертлар куя идек, шигырьләр сөйли идек, яза идек. Клубка йөргәндә шигырьләр генә сөйләп калмый идек, гимнастикаларда ясый идек. Күпергә төшү дигән гимнастика элементларында ясый идек. Кызык иде. Яңа ел бәйрәмнәрен каршыла идек инде бик матур. Чыршы куялар иде клубта. Кыш бабай белән бергә әйләнеп уйнаган чаклар искә төшә. Бәйрәм сайын нинди дә булса тамаша оештыралар инде, чара оештыралар иде. Без анда бик актив катнаша идек. Үз авылларында башлангыч мәктәпне тәмамлаганнан соң Дания Гайнетдинова күршедәге Иске Җөри авылына укырга китә. Бүген дә аны укыткан укытучылар биредә гомер кичерәләр. Ул көн саен 2 авыл арасындагы гүзәллеккә саклана-саклана белем алырга йөри. Кыз бала бу хузурлыкны үз иченә сеңдереп барган күрәсең. Соңрак алар рәсем булып ташып чыга. Алтын көздә калдыр әле зинһар. Мин әлегә көзләр халәтендә. Сары кызыл яфраклары белән бөтерелим җилләр канатында. Мин көзләрдә калыйм әле бүген. Торналарга яулык булгап калыйм. Юмарт көзнең алтын алмаларын алларыма җыеп бер куаныйм. Күзләремдә генә калдыр әле мине. Моң түшәлгән сукмаклардан үтим. Киек кошлар күктә тирбәлгәндә мин аларны ничек ялгыз итим. Күзәтим бер күзләремдә калып, баланнарны кырау үпкәнен, каеннарның сары толымнарын тарый-тарый җилләр сүткәнен. Алтын көздә калдыр әле зинһар, гомер агышларын саныйм әле. Күз түшәгән сукмакларым буйлап, күздән моңнар җыеп калыйм әле. Без Теләче районының мәдәният йортында. Биредә китапханәдә безне мәктәп укучылары көтә. Алар барысы да Дания апалары Гайнетдинова белән очрашуга килгән. Теләче якларына кайткач, Дания ханым үзенең төзек йортлы бай туган авылына гына түгел, ә җирлек ара китапханәгә дә кагылмыйча узмый.
Инде менә ничә еллар рәттән якташлары ул язган парчаларны ятлап бәйгеләрдә катнашалар иде. Бүген ул укучылар үсеп кем кая таралышкан, ә китапханәчеләр яңа буынга яңа өметләр баглый. Мин сезнең белән очрашуга бик шатмын. Сезне сагынып кайтам. Сезнең әдәби әсәрләр белән кызыксынуыгызны телим. Китаплар укуыгызны телим. Һәм бик матур, тәртипле малайлар, кызлар булып үсүегезне телим мин сезгә. Без сөйләннәр халкыбызның инҗесе, мәрҗәннәре, туган илне, туган җирне ярата торганнары. Дәү булып үсәрбез әле, шатландырырбыз сезне. Нәни сөйләннәребез дип, сез яратыгыз безне. Без балалар мәктәбебезнең инҗесе, мәрҗәннәре, кадерледән кадерлерәк бизәге сөйләннәре. Китапханәчеләр, алар шул ук укытучылар. Алар балаларны әхлакый яктан тәрбияләргә тиеш. Шуңа да Дания Гайнетдинова кебек сәнгать әһелләре белән очрашуларны еш оештырып торалар. Сабый чакта күргәннәр, сөйләгәннәр күбрәк истә кала. Бу очрашу да балалар күңелендә бер матур мизгел булып калсын иде дип тырышалар алар. Язучы аша китапка, шигърияткә мәхәббәт тәрбиялиләр. Балалар өчен генә түгел, ә үзләренә дә рухи азык туплап калалар. Казан белән Теләче арасындагы күперне ныгытып торучылар да алар. Хәтер булып юллар авассала, төзәлмәгән әле яралар, яукырнан кайтмый калганнарның ташсыннары сокта торалар. Ушан күзләр, кисәтүле караш, әйтә кебек безне кисәтеп, мин бит сиңа ташсынга түгел, көрәшче мин, синең яшьтәшең. Сугыш яралары әле дә булса, искә төшеп, әрнеп алалар. Ятып калганнарның рухы булып, ташсыннары сокта торалар. Мин инде куркыныча әйтә алам, безнең Теләче халкының китапханәләребез яратып йөри торган урыны. Китап укучыларыбыз да шактый, һәм инде китапханәләребездә бик күп төрле чаралар да уза. Ул булсын балалар белән, ул булсын өлкәннәр белән. Якташларыбыз бик күп безнең талантлы, шуларның кичәләрен, юбилейларын бик яратып үткәрәбез. Аннан тышта бик күп төрле чаралар һәрвакыт безнең китапханәбездә үткәрелә. Шундый кичәләрнең иң истә калганын әйтәсем килә, безнең якташыбыз Дания апа Гайнетдинова иҗатына багышланган «Мин табигать баласы» дип исемләнгән кичә булды. Бик тыйнак, артык тыйнак, гади инде ул. Әмма шулай булуына карамастан, ул үтә дә затлы, үтә дә талантлы, күп кырлы талантлы шәхесләребезнең берсе дип әйтәсем килә. Ул бит инде чыннан да табигать баласы. Ул табигать аша тәрбияли балаларны да, өлкәннәрне дә, үзеннән үзе кирип китәсең болыннарга, кырларга, андагы чәчәкләргә, күбәләкләргә, кошларга, һәм һәрберсенең аның язган әсәрләрендә һәрберсенең исен тоясың. Һәрбер чәчәк турында булсын, ул чәчәкне күрәсең, һәрбер таҗын тойымлыйсың. Инде бу әсәрдә язылып бетмәгән, бу хикәядә язылып бетмәгән әйберләрен аның художник буларак, рәссам буларак картиналарында күрәсең. Тормыш сәхнә, бер токтаусыз геләйләнә, ә без аның бер җисеме генә. Тик шулай да, тормыш сәхнәсендә озын-озак бетерелеп әйләнәсе килә. Dilgə sirrin сөйли сыман, Акшарлаклы güzel ак калам, Халкымның җырларыма кушып, Бүләк итеп сезгә башкарам. Казан, Казан, син баш балам, Күңелемә илһам алам. Казан, Казан, син баш балам, Мәңге яшьлек теләп калам. Дания Гайнетдинова башта Чабаксар шәһәренең план-ихтисад техникумында, аннары читтән торып Казан финанс-ихтисад институтында һәм Казан дәүләт университетының журналистика факультетында югары белем ала. Тормышын иҗат белән бәйли.
1975 елда Татарстан китап нәшриятында редактор булып эшли башлый. Шул елларда аның беренче шигырьләре, нәсерләре, рецензияләре басыла. Журналистлар берлегенә әгъза итеп алына. Соңрак язучылар берлегенә дә, рәссамнар берлегенә дә алына. Ул сәнгать дөньясын бөтенләй белән кулачларга тырыша. Шигырьләр, җырлар, хикәяләр, парчалар, иҗат портретлары да якын аңа. Шулар барысы да Өермә, Ялгыз таган, Гамле бизәкләр исемле китапларына тупланалар. Хәбир, шуҡшайын булса да, бик күҙәтчән малай. Быйыл беренче сыйныфҡа керәсәк ул. Шуңа күрә ул үзен зур итеп күрсәтәсе килә буғай. Гел, кичкенә генә булып йөрөп булмый бит инде. Ә бер көнне аңа чынлап та батырлығын күрсәтәсе булды. Булдырда, йомшаҡ талдан тырышып, сыбызғы ясап утыра иде. Янынан мыштым гына бер үтеп барыусы мәшегә күҙе төштө. Мәшенең ауызында ҡош баласы. Хәбир бер мизгел эшендә бөтөн эшләрен ташлады да, мәшенең ауызын ике яҡлап шундай итеп ҡысты. Тегесе инде, ни ҡәдәр тырышса да, ҡошно ышҡындырырға мәжбүр булды. Ҡошсоҡ тәмәм ҡотолоноп, аңын юйған хәлгә ҡыймылды. Хәбир аны булдыр ҡултаҡсасына ҡуйҙы да, бер күҙен төшөрмичә, текәлеп ҡарый башлады. Шыҡ-шырыҡ, шыҡ-шырыҡ тип ауаз салды. Әнкә ҡош та Хәбирнең мындай батырлығына шаҡ ҡатып, өзгәләнеп, бәргәләнә иде. Нәниен үлемнән ҡотҡарыу өсөн рәхмәтен белдерә сыман иде ул. Шаҡты ваҡыт узғас, әле нығырға да өлгөрмәгән ҡанатлары белән ҡыймылдатып алды. Тағын бераздан очырға да тырышып ҡарады. Бу хәлләрнең һәммәсен шуланнан Хәбирнең әбисе дә күреп торған. Хәбир янына килде дә, һәммәнең башыннан сыйпап алды. Батыр икәнсең син, улым. Ҡошсоҡның ғүмерен саҡлап ҡалғансың бит. Әнә, әнкә ҡош та сиңә рәхмәтен белдерә, шырҡылдый диде. Хәбиргә шушы ваҡытта рәхәт булып китте. Батырлыҡны булдырда эшләп ултырып та күрсәтеп була икән, дип шатланып ҡуйҙы Хәбир. Лиана Әмирханова дигән ҡошсоҡның исеме заманында Салауат күперендә күренә. Аның шиғыры басылып сыға. Соңынан әнисеннән ҡалышмыйса, ул да жиынтыҡлар авторы булараҡ танылып ала. Бүген инде аның шиғырьләрен уҡыусылар ятлайлар. Лиана әнисе Дания Ғайнетдинованың юлын сайламай, башҡа тармаҡтан китә. Ә уныҡлары дәүәниләренең ижади мөхитендә тәрбиәләнәләр, матурлыҡны күреп үсәләр. Тәхтә итеп, инде җыям гөлләремә су сибәм, ҡоршаҡларымны йоҡлатам, йыласалар юатам. Менә нисек тырышам, әниемә булышам. Әнием белән кибеттән ипи, сөт алып ҡайтам. Боршоло булса әнием, тынычлан дип юатам. Менә нисек тырышам, әниемә булышам. Ҡошларның моңсу җырынан бушанып ҡалды һауа. Жер өҫтөнән әкрен генә яфрак яңғырая. Басу ҡорлар яшаныдай иркенләп суңышала. Тынып күктә әкрен генә торналар вассала. Булмағайын табиғатның сабырлык җигән мәле. Жер анам йомортнығына саҡланып ҡуйҙым әле. 1991 елда Дания Ғайнетдинованы Татарстан дәүләт телерадио тапшырулар компаниясенә эшкә чаҡыралар. Ул йылларда балалар өсөн радиопостановкалар, үҙенчәлекле тапшырулар яңғырашала. Аларны ғәмәлгә ҡуйыусы балалар редакциясының өлкән мөхәррире Дания ханым Ғайнетдинова була. Татарстан радиосы фондына Дания ханым Ғайнетдинова үзеннән бик зур өлөш керткән кеше. Күп кенә танылған язучыларның повестлары буйынса радиопостановкалар эшләп, үзенчәлекле тапшырулар ойыштыра. 1995 елда Россия күләмендә уздырылған балалар өчен иң яҡшы радиопостановкалар конкурсында беренче дәрәҗә дипломға лайыҡ була. Шағирләр, композиторлар, рәссамнар турындағы тапшырулары тыңлаусыларның күңеленә хош килә. Татарстан авазы тапшыруы Татарстандағы татарларны уйланырға мәжбүр итә. Бүгенге көндә дә ул үзенең ойыштыру сәләтен, мөхәррирлек талантын, алып бару вазифасын радиода бик яратып башҡара. Радио тыңлаусылар өчен саллы тапшырулар әзерләүен дәвам итә. Хәйерле көн, радио тыңлаучы дуслар. Эфирда
Татарстан дулкынында тапшыруыбызны дәвам итәбез. Каләме генә язып бетерә алмаган хисләрне, күңел серләрен ул буяулар ярдәмендә рәсем итеп төшерә. Ул борылыш аңа яңадан җан өрә, тынычлык алып килә. Табигатьтәге төсләргә карашын үзгәртә. Җир йөзе чуар, һәр адымда төрлелек. Караңгы пычрак көз дә, салкын карлы кыш та, яңгырлы яз да, җиләксез җәй дә матур бит. Күрә һәм тоя белсәң, әлбәттә матур. Франция, Төркия, Россиянең төрле өлкәләрендә уздырылган күргәзмәләрдә аның картиналары урын ала. Ул рәсем сәнгатенә юл ярган укытучыларына рәхмәтле. Ул бүген дә аларның киңәшләрен истә тотып, иҗат итә бирә. Мин мәктәп елларында ук ясарга ярата идем картиналар. Үземчә инде, ул вакытта инде майлы буяулар да юк иде кебек. Каяндыр табырга тырыша идек. Миңа бөтен ел фасыллары да ошый. Кыш аеруча, чөнки ул минем ай. Кышны бик рәхәтләнеп ясыйм. Күз дә, җәй дә, чәчәкләр дә минем өчен бер магъҗиза кебек, чөнки мин табигатьне бик яратам. Инде атларга килгәндә, ул минем инде иң яраткан җан ияләре. Алар мине ничектер сихерлиләр кебек. Мин атта йөргән кеше, әтияты мине бик сихерләде бугай. Заманында әтинең атын урлап, ат ярышында да катнашканым бар Сабан туенда. Ул вакытта мин беренче урынны алган идем. Егетләр арасында әле ул. Әтидән миңа шәп кенә эләкте дә ул вакытта, сорамыйча атын алып киткән өчен. Менә шундый бер тыңлаусыз бала бугай инде мин. Мин табигатьтән мөгаен көч аламдыр. Миңа инде ел фасылларының бөтен вакыты да ошый дип әйтәм, чөнки мин аларны төрле вакытта төрлечә яратам бугай. Кышны да төрле вакытта төшерергә яратам рәсемгә. Язны да, көзне дә, чәчәкләр инде алар минем иң яраткан җан ияләрем кебек. Мин аларны үзем үстерәм. Шуңа күрә һәрбер тереклек, һәрбер табигать минем өчен бик кадерле. Атлар чаба. Кояш байганда офык иңләтеп чабып үтүче атлардан да матуррак сүрәт булуы мөмкинме соң? Бала чакта атлар утлап йөрүен күзәтмәгән авыл баласы бик сирәктер мөгаен. Шул атлар арасында вакытлыча гына булса да үзенеке булырдайын эзләп табар да, шул атка атланып бөтен тирә-юньне әйләнеп узу турында хыялланыр сабый. Татар халкы гомер-гомергә ат яраткан, аны якын дусты, юлдашы итеп күргән. Ат аның тормышы, яшәеше, хыялы, борчу сагышы, киләчәккә өмет уты. Аның өендә алтын көзләр, ап-ак кышлар, чәчәкле җәйләргә кайтасың. Тукталасың, тынычланасың. Тирә-ягыбызның төрлелегенә хәйран каласың. Ә ул матурлык бит безнең янәшәдә, безнең тәрәз төбендә дә гомер итә икән. Дания ханым үстергән җимешләргә кабат хушың китә. Анар, инжир, киви, шафталу. Алары да аның иҗат җимешләре. Аларга да аның күңел җылысы кергән. Менә шулай тормыш сәхнәсендә кайный-кайный, туктап үткәннәргә карый кеше. Үтелгән юл, кул сузымы ара, гомер кыска, үкенерлек түгел микән кылган эшкә. Үтелгән юл үтелгән, ләкин бит әле барасы юлларда озын. Шуңа да аларны бүгенгедәй төрле, төсле, шигырьле, җырлы итеп үтәргә язсын.